Assalamu alaikum, muhtaram millәттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Театр көне якынлаша һәм шул уңайдан біз театр тормышының бик кызыклы ягы, аның сценографиясе турында сөйләшербез. Студиябездә кунакта сәнгать белгече Рауза Султанова. Рауза Рифкать кызы Султанова Актаныш районында туган. Минзәлә педучилищесында, Казан дәүләт университетында һәм Түбән Новгородның чит телләр факультетында белем ала. Казанда тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать белгечлеге буенча аспирантурада укый. Мәскәүдә сәнгать академиясендә кандидатлык диссертациясе яклый. Ул Татарстан Республикасының яңа шәһәрләр сәнгате буенча языла. 2018 елда Татар театры сценографиясе дигән темага докторлык диссертациясе яклый. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманчы һәм Дамир Сираҗиев исемендәге премияләр лауреаты, шулай ук Россия күләм театральный роман премиясе лауреаты. Хәерле көн, Рауза ханым. Хәерле көн, дәрәфәнде. Сезне ихлас күңелдән тәбриклибез. Менә бик зур, бик саллы хезмәтегез басылып чыккан. Бу докторлык диссертациясенең китабы «Сценография татарского театра». Искиткеч саллы хезмәт. Мин күз йөртеп кенә чыктым. Бу хезмәтнең идеясе ничек туды? Аның идеясе күптән башта минем йөрде инде ул, күптәннән йөрде. Беренче кандидатлык диссертациясын яклаган чорда ук театрга даими йөреп, аның турында язылган мәкаләләр, китапларны укыганнан соң минде тасвири һәм гамәли сәнгать белгече буларак һәр вакытта да сәхнәнең төзелеше, аның бизәлеше, костюмнарга игътибар итә идем. Һәм инде ни өчен режиссерлар турында, актерлар турында язалар, рәссамнар турында нигә язучы юк икән дип бик уфтана идем. Шуңа күрә дә башта дөнья сценографиясе белән кызыксына башладым. Россиядагы рәссамнарның иҗаты белән һәм инде шушы өлкәдә саллы язган Виктор Йосифович Березкин белән танышып, аның белән сөйләшеп, консультациялар алдым һәм инде үзебезнең театрны барлап, һәрбер театрның остаханәләрендә, аларның цехларында, анда эшләгән һәрбер рәссам белән аралашып, бүтән архивларны карап чыктым. Мәскәү, Петербург, үзебезнең театр әһелләре берлегенең бик зур архивы бар. Һәрбер театрның үзенең шулай ук фондларында бихисап фотолар, афишалар саклана. Меңләп афишаны карап чыктым. Чөнки гасыр башында бигрәк тә менә 40-50 елларга кадәр булган спектакльләр турында мәгълүмат бик аз иде. Режиссер турында язалар, актер турында язалар, кыска гына ике җөмлә белән рәссамнар турында язалар. Шуңа күрә дә мин һәрбер театрда булган инде сакланган эскизларны, декорацияларның эскизларын, костюмнарның, булган фотоларның һәрберсен карап, менә шуларны бөртекләп, һәрбер этапның реконструкциясын ясадым дисәң дә була, чөнки рәссамнар турында мәгълүмат юк иде. Беренче безнең театрда беренче рәссам Гали Әскәр Камал үзе булган. Ул үзе ярминкәләргә йөреп, кием салым эзләп табып алып кайткан. Ул беренче шулай ук афишаларның да авторы булган, чөнки ул матур язу сәнгате осталы буларак үзенең улы Әнәс Камал белән 40-шар афишал яза торган булган. Ул бик кызыклы чор. Безнең Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында шуларның менә уникаль үрнәкләре саклана. Гарәп графикасында язылган бик күп афишалар, аларны без менә былтыр күптән түгел генә Мәскәү күргәзмәсендә дә күрсәттек. Алар инде бер китапта булып чыкты, чөнки афиша ул шулай ук бик татар театрының күп якларын ачучы чыганак. Рауза ханым, менә мин дә шаккатып үзем өчен ачыш ясадым әле актарып утырганда китапны. Әнәс Камалны без язучы, киң кырлы шәхес, актер буларак беләбез, истәлекләрдән хәтерлим инде. Баксаң күрсәң рәссамда булган икән, менә монда ачыкладым әле шуны. Шактый бай мул архив чыганакларына мөрәҗәгать иткәнсез, менә китап узак язылдымы? Бик саллы бит. Билгеле 2-3 ел эчендә генә язылган түгел. Әйткәнемчә,
яңа гасыр башында башлаган идем. Дәвамлы хезмәт. Дәвамлы, озак дәвамлы хезмәт. Шуңа күрә дә җыелган материаллар бик күп. Һәрбер театрның Кама аръягы, Әлмәт, Минзәлә, Ярчаллы, Әтнә, шулай ук Нур театрларының, Казан театрларының һәммәсендә, Тинчурин һәммәсендә, башта һәммәсендә өйрәндем. Шуннан соң гына аның шундый менә концепциясе туды. Татар театрының гомумән сценографиясына багышланган. Сценография дип әйтәм, чөнки сәхнә бизәлеше дигән сүз ул аның мәгънәсен бик ачып бетерми. Чөнки бизәлеш ул декор гына дигән сүз, декорация гына дигән сүз. Декорация ул белгәнебезчә арткы фонда актерларга фон гына буларак кулланыла һәм билгеле актер шул фонда гына хәрәкәт иткәндә билгеле аның яшәү рәвеше сәхнәдә үзенчәлекле. Инде киң күләмдә алганда, эш күләмле, эш үлчәмле пространствода театрның мөмкинлекләре күбрәк ачыла. Шуннан да шулай әле костюмнар бар, әле гримнар һәм башкалар бар. Ислам эстетикасы һәм татар театры дигән мәсьәлә дә бик калку бирелгән менә бу китапта. Аңа да тукталыйк әле. Тамашачыларга кызыклы булыр дип уйлыйм. Безнең өчен бик мөһим мәсьәлә. Чөнки безнең татар мәдәнияте ул ислам тәгълиматы белән, ислам мәдәнияте, ислам сәнгатеннән аерылгысыз. Катлаулы билгеле бу мөнәсәбәтләр булган. Гасыр башында инде безнең актерларыбыз афишаларда да бик шагыла, исемнәрендә куярга курыкканнар. Мәсәлән, алар Газраил дип псевдоним биргәннәр. Хатын-кызлар Ират фамилиясе белән яки киресенчә дә булган. Псевдонимнар алганнар. Уральский, Ильскийлар, Волжскийлар дигән алар псевдонимлар тикмәгә генә түгел. Һәм менә мин монда бер китабының кушымтасында бирәм. Беренче театрда катнашкан, үзешчән театрларда катнашкан Тирегуловаларның, Рукия Тирегуловаларның бында истәлекләрен бирәм мин. Алар менә безнең әтине Шәрык клубын оештырган профессор Ибраһим Тирегуловны бик каты сүгә торган булганнар. Кызларыгыз сезнең ник театрда уйный дип. Һәм инде монда мин шулай ук безнең гомумән мәдәниятебез белән бәйләп бирәм. Ул вакытта белгәнегезчә театр әһелләре генә портретка риза була торган булар. Бакый Урманчының Сепаратор янында дигән картинасында шулай ук безнең Таждарова, Нәгыймә апа Таждарова булса, прототипы ул ил спектаклендә, Крем Тинчуринның ил спектаклендә уйнаган булган. Шулай итеп, мин эскизларын таптым милли музейда. Һәм ул эскизларында, декорацияның эскизларында миш каршысында сепарат әйләндереп тора. Нәкъ шул күренеш бирелгән. Һәм инде әйтергә кирәк, татар сценографиясе билгеле татарның гомумән театрның тарихы, татарның үзенең гомумән мәдәнияте, көн күреше белән һәммәсе белән дә бәйле. Бу өр-яңадан татар театрының тарихы дип әйтсәк тә була, чөнки монда минем үсеш юллары этапларын күрсәтү минем гражданлык тарихы белән бәйле түгел, шушы сәнгать төренең үзенең үзенчәлекләре белән бәйле рәвештә бирелгән. Менә эстетикага килсәк, шушы ислам белән эстетиканың үзара мөнәсәбәтенә бик кызыклы, бәхәсле темада булган инде. Менә аның белән бүгенге көндә дә бәхәсләр кубара. Безнең бит халык театрда менә дин әһелләре театрны яратмаган һәм инде каршы булганнар дип, каршылар булган, билгеле. Аларны эзәрлекләү дә булган, сүз дә юк. Эзәрлекләр башлана бигрәк тә безнең мәчетләрне, манараларны кисеп, анда клублар оештырганнан соң һәм клубка килеп спектакльләр куган чорда ул бигрәк тә булган. Инде Курчак театрлары уйнау, Курчак уеннары уйнау, Гайз Исхакыйның язган 200 елдан соң инкираз дигәндән ул бит күренеш, ул булган бөтен җирдә дә булган. Курчак уеннары, шәкертләр мәдрәсәләрдә Гаит бәйрәме көннәрендә, Рамазан бәйрәмнәре көннәренә, Мәүлид бәйрәмнәренә багышланган спектакльләр куя торган булганнар. Гизатуллина Сахибҗамал Волская үз әле шундый сакланган минем китабымда да бар ул. Аның афишасы бар. Махсус декорациялар корып, оркестрлар чакырып, самоварлар куеп, табыннар ясап, шулай бәйрәм итә торган булганнар. Ул 25нче елга кадәр булган. Әле репертуары да булган. Мәсәлән, Мөхәммәд пәйгамбәрнең васияте дигән
спектакльләр булган. Бүгенгә кадәр афишалар алар өйрәнмәгән иде. Алар афишаларда бик ачык күренә. Шактый кызык. Инде менә театрның костюмнарын да сез бит инде ныклап, әсфәтләп, тәфтишләп өйрәнгәнсез. Менә бусы минем уйлаганча үзе бер дөнья булырга тиеш. Чөнки ул бит инде костюм, эстетикасы анысы тагын да бер дөнья дип уйлыйм. Гомумән татар театры безнең мәдәниятебезне, телне, гореф-гадәтләребезне саклаучы зур бер феномен. Һәм шушы театрда без татар костюмының бөтен үзенчәлекләрен дә күрә алабыз. Тарихи костюмны да, гомум милли костюмны да, классик костюмны да күрә алабыз. Гасыр башындагы модернизм стилендәге костюмны да күрәбез. Һәм инде аның менә татар театрының үсеш рәвешендә аның нинди эволюция кичергәнен дә күрә алабыз. Нинди генә аның төрләре юк. Кайбер спектакльләрдә костюм үзе генә дә сценография ролен үти. Бу инде актерлар, безнең татар театрының актерларының шулай ук менә килешле килбәте, алар бит менә игътибар иткәнегез бардыр. Татар классик буенча куелган спектакльләрдә безнең улы артистларыбыз менә һәрбер детальгә игътибар итеп, алар үзләре әнисенең яки әтисенең әбидән яки бабайдан калган дип кияргә тырышалар. Чөнки үзен татар итеп хис итү өчен аларга бик кирәк ул. Театр костюмы ул театр костюмы инде. Ул тормыштан чыккан костюм түгел. Тормыштан кергән костюмда сәхнәгә менгәч театр костюмына әйләнә, үзеннән үзе үзгәрә. Менә үзенең университетта уку дәверләрендә әдәбият галиме Альберт Абияхинның сөйләгәне бар иде. 30-нчы елларда Камал театр артистлары менә шушы модернизмга, замана таләпләренә бирелеп китеп, битләренә колхозлашучы символы буларак трактор сурәте ясап чыкканнар дип. Я булмаса инде декорациядә төтен, мурҗа булдым, анда завод, анда тормыш, анда киләчәк, анда әйбәт дигән менә шундый бер лозунглар булган инде. Бу җаннан да шулаймы? 20-нчы еллар дөресен әйткәндә иң кызыклы чор татар театрының. Әле ул бүгенге көнгә кадәр күрсәтелеп бетелмәгән, чынлап торып та. Анда бүгенге көндә әйтә торган плюрализм дигән, менә һәрбер сәнгать юнәлешләренең бер-берсе белән укмашып һәм тату яшәгән чоры булган. Анда реализм да бар, натурализм да бар, конструктивизм да бар, реалистик декорацияга да урын, шартлыга да бар. Шуңа күрә дә зәңгәр шәлне куялар. Берсен аның реалистик алым белән Павел Петрович Беньков авылларда йөреп киемнәрне куеп, нәкъ авылдагыча йортларның аның макетын күргән кебек буласың сәхнәдә. Сөлгеләр җыеп, кием салымнарны җыеп, Әтнә районына, авылларга барып җыеп, шулай куялар. Инде Спиранский 29 елда ике вариантын куя, аның берсе Лубок стилендә куела, аны инде хурлап та чыгалар, Кытай шалашларына ошаган декорациялар кырылган монда дип, анда шулай ишан ямь-яшел киемдән була баштан аякка кадәр яшьләр менә шулай тракторлар ясап чыгалар. Миңа калса, алар беренчедән шул чордагы авангард театрының һәм инде безнең үзебездәге укыган Давид Бүрлүкнең, хәтерлисез инде, рәссамнар битләренә шулай ук әллә инде рәсемнәр ясап йөргәннәр. Шуның шаукымы булса, икенчедән Маяковский да Казанда булган, ул Павел Петрович Спиранский рәссам белән бик дус булган, аларда кунакта була торган булган, бүгенге көндә менә Әлмәтакта эленеп тора Керенчин театрында, һәм инде Маяковский килеп лекцияләрдә укыган, менә шуның шаукымы да дип кабул итәргә мөмкин. Ә мин аны үземчә аңлыйм, ерактан бит алар трактор булып күренми. Безнең Нагдуган бәйрәмнәрендә битләренә кырын буяп йөргәннәр. Ул үзенә күрә ерактан барыбер да кырын гына укыган, аны күргән кеше трактор итеп күрә, күрмәгән инде аның кырын буялган йөргән итеп. Аны партерларга гына күргәндер инде. Билгеле шулай, билгеле шулай. Инде менә сәхнә бизәлешендә, гомумән менә шушы сценографиядә халыкның менталитеты чагыла дип әйтеп буламы? Билгеле чагыла. Безнең менә миллилек дигән бик зур проблема бар. Ул рәсем сәнгатендә дә, архитектурада да, костюмда да, һәм режиссурада да ул чагылыш таба. Татар театрының үзенчәлеге шунда, гомумән милли театрларның үзенчәлеге аларның менә нидән гыйбарәт. Һәрбер театр, милли театр, ул үзенчәлеген сакламыйча калмый. Ул безнең философ Евгений Сенцов язганча, менә кул кебек, менә уч төбе саклана һәм бармаклар үзеннән үзе тартып ала.
Безнең һәр вакытта да үзебезнең асылыбыз саклана, татар театрының асылыны, һәм инде аның үсеш юлында ул төрле алымнарны куллана. Бөтен дөнья театр формаларында, тормыштагы күренешләрнең һәммәсендә үзенә тартып ала. Шуңа күрә дә бүгенге көндә без шундый менә синтезны күрәбез. Без инде 20-нче елдагы куелган спектакльне кабатлый алмыйбыз, билгеле. Чөнки ул чор өчен язылган әсәр ул беренчедән. Шул чордагы костюмнар да була алмый. Аны кабатлау булса ул уку әсбабы гына булып калыр иде. Бәлкем ул укыту максатларында андый формаларда булырга мөмкиндер. Ансы педагогика мәктәбе театры дип атала ул. Инде бүгенге көндә алар үзенчә үзләштерелә. Һәрбер килгән яңа, менә безнең һәрбер яңа режиссер Тинчуринның әсәрләрен яңадан куя. Чөнки бүгенге көн динамикасы, бүгенге көн ритмнары, алар гел икенче төрле. Сюжетлар кыскара үзеннән үзе. Сүзләрне пластика ала, хореография ала, музыка ала, төсләр ала. Шуңа күрә дә бүгенге көндә сәхнәдә генә бармый тамашалар инде безнең киң мәйданнарга чыкты, урамнарга чыкты. Environment дип аталган ул яңа авангард төрі театрның 20-нче елларда ук бар иде. Театрның башлангыч чорында алар һәммәсе дә менә шулай табигый үскән. Мәйданнарга чыкканнар, урамда булган, кайда театр куярга мөмкинлек бар, шунда куйганнар. Хәзерге көндә ул окружающая среда, environment дип атала торган менә бер төре. Авангард стилендәге спектакльләр шулай бәхәсләр тудыра, билгеле. Эксперимент һәр вакытта ул театрда булырга тиеш. Һәм бүгенге көндә ул бигрәк тә актуаль. Бүгенге көндә бигрәк тә, чөнки бүгенге көндә бигрәк тә менә ни өчен сценографияның әһәмияте зур, чөнки сценографиядә рәссамнар да үз сүзен әйтәләр, һәм яңа нинди дә булса режиссерның, актерның яки драматург әйткән сүзгә өстәп яңа тагын нинди дә булса бер катлам бирәләр. Шуннан да бик кызыклы. Инде менә шунысын да әйтик, безнең халык үзенең эстетикасына бинаән кара төсне бер дә яратмыймы? Менә хәтта телевидениедә да кара төсле күлмәк киеп чыксаң да диләр. Бу безнең ислам эстетикасы турында язган бүлектә мин бигрәк тә аларга тукталам. Гомумән безнең яшәү рәвешебез мөселман мәдәнияте белән нык бәйле. Беренче чиратта йорт күренешен генә алыйк. Йорт күренешендә ислам тәгълиматы буенча икегә бүленү булган. Ират айрым, хатын-кыз айрым. Кием салымда да ул чагыла. Бер вакытта да безнең кыска кием булмаган. Хатын-кыз тәнен күрсәтергә тиеш түгел. Ул йөзен каплый, авызын каплый. Алар билгеле безнең дөньяны күзаллау белән дә бәйле, ырымнар белән дә бәйле, һәм инде ислам тәгълиматы белән дә бәйле. Алар бүгенге көнгә кадәр безнең театрда чагылыш таба. Музыкаль спектакльләр генә алыйк. Алар яшьләр декорация булмаган очракта да, йорт булмаган очракта да алар икегә бүленеп, кара-каршы, һәр вакытта да кара-каршы әйтешәләр, кара-каршы җырлыйлар, кара-каршы бииләр, һәм кулъяулык аша гына аралашалар. Төсләргә килгәндә зәңгәр шәл, зәңгәр дип тик бәгенә аталмаган, тәңре төсе, ак төс һәр вакытта да безнең татарның бит җылавын сез бер вакытта да күрмисез бит инде. Шуңа күрә дә кара төс бит ул бит инде бәйле караңгылык төсе белән түгел, матәм төсе белән бәйле. Ә бездә еларга ярамый, күрсәтергә ярамый. Чөнки җмах капкасы, җмах бакчасы дигән төшенчәләр килеп туа. Әлдермештән Әлмәндәрдә Туфан абыйның бу спектаклендә рәссам, безнең рус рәссамы үзеннән үзе җмах бакчасын бирде. Хәтерлисездер, андагы алмагачлар, андагы сөлгеләр, алар хур кызлары йөри, аны тыйымларга була, билгеле. Турыдан-туры әйтү түгел. Аллегорик рәвештә. Аллегорик рәвештә, символик рәвешендә бирелә. Аннан менә бу китапта сез театр сәнгатендә үзелешен керткән рәссамнарны да шактый гына аларның биографияләрен, иҗатын бирәсез. Менә алар турында да әйтеп узыйк әле. Безнең татар театрында эс калдырганнары бик шушындый җите, бик шундай ачык рәвештә истә калганнар. Миңа калса, иң беренче безнең театрга дәртмән юлламасы белән килгән Башкортстан ягыннан килгән Сабит Яхшыбаевны әйтмичә булмас. Дөресен әйткәндә, башкортлар Башкортстан эчендә әле бу яңалык булды. Алар үзләре әле аның турында белмиләр иде.
энциклопедияга аның турында мәгълүматны беренче мәртәбә бирергә туры килде. Ул билгеле, мин ул бүлекне наивный реализм дип атадым. Ул инде рус театрына ияреп, әмма татар дөньясы белән, татар интерьеры белән, татар костюмнарын төгәл итеп, беренче мәртәбә ут төшенчәсе дә биреп, ул 12 елда ул татар театрына килеп керә. Галиәскәр Камалга без бик рәхмәтле булырга тиешбез, чөнки ул аны борып җибәрми. Казан художественное училищесына керү өчен әле акчалар да җыялар, үзлегеннән эшли башлый татар театрында. Анан инде профессионал рәссам Павел Петрович килгәннән соң иң көттереп эшлиләр. Анан 19 елда Башкортстанга китеп, ул беренче профессионал башкорт театрына, башкорт театры ачылганнан соң рәссам булып китә һәм кире 26 елда Казанга ул әйләнеп кайта. Ул безнең татар рәссамнары арасында беренче мәртәбә күргәзмәләрдә катнаша. Аның турында зур сәнгать белгечләре Дульский да яза. Петр Дульский да язып чыга. Зур күргәзмәләрдә катнаша. Әле аның язмалары да бар. Мин Мәскәүгә Третьяков галереясына үземнең эскизларны җибәрдем ди, әмма мин менә ул эзләрне кызганычка каршы әле тапмадым. Һәм шулай Павел Петрович Беньков, безнең беренче профессиональ рәссам буларак, Галия Бануны куючы, һәм инде Шия бакчасын Чеховның Мәскәү үрнәгендә беренче мәртәбә татар театрына керткән. Шулай ук прожекторны сәхнәдә әйләнә торган крупны беренче аның спектакльләрендә килеп керә. Ана Петр Спиранский үзе бер дөнья. Ул архитектор буларак шулай ук бик зур өлеш кертте. Бигрәк тә ул инде татар йортын яхшы белү белән, көнчыгыш сәнгатен өйрәнү белән шул ук вакытта ул иҗади үзләштереп беренче безнең декорация бүлеген ачкан Казан театр училищесында беренче театр музеена нигез салучы. Ул 27 елда ук инде макетларын җыеп, менә ул сакланып калган мәкаләләрдә күрдем мин аны. 27 елда яза, без театрда театр музей ачмакчы булабыз дип. Монда шаты әннәре килеп инде безнең Инде Муртаза Абдуллин, Мунабас Агыс Утюшев, Анас Ибраевич Томашевлар, читтән килгән безнең рәссамнарыбыз, бүгенге көндә иҗат итүче Сергей Скоморохов, Фәрит Бекшәндәев белән алар шундый менә яңа этабын тудырды дисәк тә яңгышмабыз. Шунда да шактый кызык, шактый әтрафлы мәгълүматлар. Инде Роза ханым, үзегезне тәбрик итәбез тагын бер мәртәбә шушы саллы китап чыгу белән. Бу чыннан да бик зур искиткеч бер байлык дип уйлыйм мин татар сәнгате өчен. Һәм үзегезнең хисләрегезне ишеттек. Һәм театр көне белән сезне тәбрик итәбез. Бик зур рәхмәт, сезнең үзегезне дә театр көне белән котлыйм. Барлык тамашачыларны театр бәйрәме белән. Рәхмәт сезгә, эшләрегездә уңышлар, яңа сөенечләр юлдаш булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта сәнгать белгече Роза Солтанова булды. Без аның яңа китабы «Сценография татарского театра» дигән хезмәте турында сөйләштек. Бергә булыйк, бердәм булыйк.